Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хижраттан соң бір ел ярым узгач, сөйкле пәйгамбәребезгә саллаллаху алейхи ва саллям бір аят килә. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сиям кама кутиба алаллазина мин qablikum лааллакум таттакун. Я айюхаллазина аману ай иман китергән бәндәләрем, кутиба алейкумус сиям ураза сезгә фарыз кылынды. Кама кутиба аллазина мин qablikum әүвәлге халыкларга фарыз булганы кебек сезгә дә шушылай ук фарыз кылынды. Лааллакум таттакун, шаят сез тақва булырсыз дип әйтте. Һәм безнең сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям иза дахала рамадан футихат абвабул джанна ва гуликат абвабун ниран ва сулсилатиш шаятин. Рамазан ае килеп җиткәндә җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә. Һәм башка бер хадистә пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям шушылай ук мен сама рамаданан, кем Рамазан аенда ураза тотса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу ителер дип әйтә. Инде Рамазанның килүе белән барыгызны котлыйм. Иншаллаһ, Рамазаннан соң барыбызга да чиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп булсын бәйрәм белән.